Эфирде малыклар атналык программасы чыгарылышы студияда Лесен Сайтова, хайырлы кеш алдагы ярты сагатта. Францияда Нефтехим белән Мишлен компаниясы жетекчелеге контракт имзалады. Транспортерлар куйды. Галереяга да, сыкка да бүтүнсү өрөйөгө биздин. Синтетик каучук производстволарында комиллештирүү. Төп максат изопрен мономерлар заводунда жетиштирүү кубатларын арттыруу программасын турмушка ашыруу. Емкесі орнаштырылды, хем насуслар орнаштырылды. Рамазан ойы білен бірге Юсуф Хазрет білен де соғылаштық. Күңілді тілек юқ барырға, тілек юқ дұрысын айтам. Біздің Диня Назареті рейсінің фарманы білен Қазан шахарына көшерге тұру келі. Кішкіне гіне милли шахар ясарға джейін алар. Түбен Камалылар Сабан тойына әзірлені. Францияда Түбән Кама Нефтехим жәмгыяты делегациясы Мишлен компаниясы җитәкчелеге белән очрашып, хезмәттәшлек мәсьәләләре буенча фикер алышты. Очрашуда Нефтехим җәмгыятының директорлар советы рәисе Владимир Бусыгин җитәкчелегендәге делегация компанияның генераль директоры Азат Бикмурзин һәм генераль директор урынбасары сәүдә директоры Тимур Шиһабетдинов катнашты. Яклар хезмәттәшлек мәсьәләләре буенча фикер алышканда аның стратегик үсешен, шул исәптән шин җитештерүчеләрне Түбән Кама Нефтехим җәмгыятендә җитештерелгән синтетик каучуклар белән тәэмин итүне ойрым ихтибар алдылар. Бүлкеде хезмәттәшлек Мишлен компаниясының сыйфатлы шыннар жетиштирүдәге югары техник потенциалына һәм Нефтехим җәмгыятының каучук эшләп чыгару буенча 50 еллык тәҗрибәсенә нигезләнгән. Очрашуда синтетик каучуклар белән тәэмин итү турында контракт имзаланды. Нефтехим җәмгыятендә кулланучылар һәм тәэминатчылар белән эшләү бүлеге бар. Ул 2 ел элек оештырылды. Бүлекнең бурычы продукция сыйфаты буенча клиентлардан алынган шикаятьләрне өйрәнеп, аның буенча тикшерү уздыру һәм тиешле нәтиҗә ясау. Әгәр сатып алучыдан килгән шикаят раслана икән, аны бетерү буенча планлы чаралар күрелә. Җитештерелгән продукциянең сыйфатын шул исәптән кулланучыларның таләпләрен үтәү максатыннан синтетик каучук заводында да төрле чаралар күрелә. Безнең төшерү төркеме бүлек начальнигы Ольга Зайцева белән әлеге производствога барды. Бүлек хезмәткәрләре безне изопрен каучугы җитештерелә торган 15-32 цехка алып килде. Каучукның сыйфаты турында әйткәндә, беренче чираттаның составы төсе күз алдына килә. Ольга Зайцева әйтүенчә, Түбән Кама Нефтехимдә җитештерелгән продукция дөньяда иң яхшылардан санала. Шулай да кулланучылар хәзер күбрәк игътибарны төрү материалына, брикетның төгәл авырлыкта булуына, составында чит предмет, чүп, тимер кисәкләре булмауына бирә икән. Бу максаттан синтетик каучук заводында төрле чаралар күрелгән. Бүтән транспортерларны алмаштырдык, яңа транспортерлар, металлдыклар, висалар, бүтән сөйр яңа. Хәзер бик күпкә үзгәрдек инде. Вообще бүтән әйберләр яңа кайтты. Ләкин инде ул металлдыклар тахталардан ясалган, вообще үзгәрешле хәзер пластиклар бүтәнсе, редукторлар да яхшы. Сиплер нидер вообще юк. Как рентген кадер. Бүтүн иштеги брикетлардын иштегилер бүтүн эбирлерин көрөлөр кадер. Металлдыктар сир металлды бара бит инде бул. Анын ичинде нерселер бар, нинди металл бар, нинди шүк бар, бүтүнүн көрсөтө. Металлдыктарлар. Ивислар да шулай юк, дүрүс үлчүүлөр. Ә хәзер металл детекторлары турында берничә сүз. Моңа кадәр кулланылган прибор 1 сантиметр зурлыктагы тимерне таный алган. Яңасы исә 2 миллиметрлысында күрә. Һәм шул хакта технологик процессны күзәтүчеләргә хәбәр бирә. Электрон үлчәүләргә килсәк, бер брикетның авырлыгы төгәл 30 килограмм булырга тиеш. Бу беренчедән кулланучыларның җиһаз әйләнмәләре автомат булуы белән бәйле. Брикет авырлыгында бераз тайпылыш булса, аларның технологик линиясы туктап кала. Бу шарт тимер кисәкләренә дә кагыла. Әлеге яңартулар аларның теләк тәкъдимләрен исәпкә алып башкарылган. Моннан тыш җитештерелгән продукциянең исәбен төгәл алып бару мөмкинлеге дә биргән. Точно белмидерек бит, барганда бит, әйтмидерек. Белмидерек бит. А хәзер весы точно бирә. 30 килограмм икән, 30 килограмм бара. Бер катылгы тилеп поднимай үзе. У автоматически җибәрә. Исе анда бер инде пшераклы бар икән, анда шуклар әлеге икән, или металлар әлеге икән, сразу бер катылгы итә. Сразу шы башлый. Элек металл түгел, бүтән нәрсә ручное. Хәзер автоматик, бүтән нәрсә автоматически бара. Брайлы клиникага тагын бер яңалык керткәннәр. Хәзер каучук валчыгын прислаганчы ук тикшерә башлаганнар. Хезмәткәр төсе туры килмәгән валчыкны күрсә, аны махсус эш коралы ярдәмендә читкә алып куя. Үзгәрешләр моның белән генә бетмәй. Киләчәктә каучук төсен аера торган җайламалар урнаштыруда каралган. Әлегә сынаулар алып барыла. Ул хезмәткәрләргә өстәмә күзләр ролендә хезмәт итәчәк. Бу сыктагы линия узган гасырның 70-нче еллар ахырында кулланыла. Туктаусыз эшләгән техника шыгырдый башлаган, аның тасмалары тузган. Полиэтилен капчыкларның роликларга эләгеп, йыртылган очраклары күп булган. Транспортерлар барса да яңа электрический двигательләр дә аларның
энергияны әдаш етірген. Январдан башылап, апрельге қатты бүтінісін яңа транспортерлар қойды. Галереяға да, сеққа да бүтінісі үрі яңа біздің. Тоғын бір яңалық – видео күзету. Аппаратшыларға транспорт галереясында тұрырға керек түгіл. Ол брикет ағышын монитор аша күзетті. Конверт ұқтап қалса, оператив рәвіште тиішілі шарасын көрі алы. Мұннан тұш сұңғы уақытта диодлы ұт яқтыртқышлар қоя башылағаннар. Сөз оңайынан складқа қаучук 6 линия бойынша келі. Ғымымен алғанда зауытта тәулігіне 1500 тоннан артық түрлі түрдегі эластемерлар жетіштірілі, һәм қолданушыларға затылы. Айрат Мұхамедханов, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Нефтехим жәмгіеті генераль директоры Азат Бекмурзинның шыраттағы кенгешмәсінде Изопрен мономер заводы директоры Рустем Гысамов өзі жетекләген коллективның іші бойынша хисап тұтты. Изопрен мономер заводына акционерлік жәмгіетінің каучук производсыларын шимал білен теймін ету бұрушы екіленген. Хам әйтірге керек, завод коллективының дойми тұрыш қызметі нәтижесінде ол бұруш тулық күлемді өтеліп келе. Рустем Гысамов өзінің шығышында хисап шырында заводта 85 мін тонны изопрен жетіштірілуін белгілеп өтті. Бұл ұзған елінің шолық шыры білен шағыштырғанда 10 мін тоннаға көбірек деген сөз. Коллектив изопрен һәм изобутилен жетіштіру процесында қолданыла тұрған шимал бойынша шығым нормаларын өтеген. Береде жетіштіру процесінің үздіксіз ішін тәйтмен ету үшін түрлі шаралар тұрмыш қашырыла. Шол есептен бірнеше реакторда катализаторын алыштыру, экстракция колоннасына изобутилен беру схемасын монтажлауыны отап өтерге бола. Сәнәғәт күркінісізлігі өлкәсінде норма тәләпләрдән читке тойпылуға юл қоймас үшін өткергіш трубаларының тірекләрін һәм металл конструкцияларын түзету ішләрі башқарыла. Завод директоры бұл насос жиһазларын һәм бина құрылмаларының сәнәғәт қорқынысызлығы тәләпләренә жауап беру дәрәжәсен ашықлау мақсатынан экспертиза үткәрү планлаштырылуы турында хәбәр итте. Моннан тыш заводта 13-нче сыхны компьютерлар белән жиһазландыру, газ күләмен контрольдә тотучы датчикларны яңарту эшләре дә каралган. Теманы дәвам итеп, хәбәрчебез Нуриса Габдуллин изопрен мономерлар заводының 8-нче сыхында барган эшләр белән таныштыра. Заводның 8-нче сыхы моннан 10 еллар элек зур булмаган 3 сыхны берләштерү нәтиҗәсендә барлыга килә. Шуңа күрә аның территориясы зур, үз елларда берничә. Биредә изопрен чыгарыла. Барлык дур установкада да хәзер киң хезмәт фронты җәелдерелгән. Без алар белән даими рәвештә таныштырып барабыз. Бу колонна безнең жудыра изопренне карбонильный соединение да. Шуннан соң бу изопрен жудыргач бирелә завод СК. Менә бу колонна куйгач мощность узгәрә. Изопреннің качествосы да әйбәтірек бола. Хауаға жібәрә тұрған бүтін әйтләр іш әз өзгәрә. Иш һәм шулай эшләгәч, бу колонны жібәргәч, бездән атмосфераға әзерәк китә выбросылары деген нәрсә. Бәдән һәм жиргә әйберләр сулар, кашар чистарак китә. Соңғы тапқыр бұл объектта болғанда шома белән бір ай элек. Менің арттағы бұл колонна жерде атайды. Ол уақытта аны монтажға әзірлейлер еді. Көргеніңізсе, ол енді өз орында басып тұра. Мұннан тыш бұл установкада тағын бір колонна, насослар, жылы алыштырғышлар, һәм башқа аппаратлар монтажланашақ. Көршідегі IFA-8 бөлікшесінде де яңа жиһазлар үстәлі. Бір колоннаны енді орнына орнаштырғандар. Мұнысында қызмет көрсету майданшықлары орындағына ясылашақ екен. Бұл колоннада су қатламын экстрактлаштыру процесі барашақ. Ғады етіп әйткенде, изобутилен судағы пайдалы лимитлар тортып ала. Қалған су пышырақ ағым сулар канализациясына жіберілі. Колоннаның биіктігі 36 метр, ауырлығы яқынша 40 тонна тәшкіл етті. Установка IFA-8 бойынша қоялар тағы яңа пеш, шул оның артынан тағы аппаратлар, реакторлар қоялар. Һәм икенче, өченче установка буенча IFA-7 дигән, анда яңа яңгыштар утырталар. Хәзер без IFA-8 бүлекчәсенә юл алабыз. Мондагы башык иннәрне игътибар иттек. Эстакада өчен фундамент төзүләр. Ә инде 4 яңа сыешлык монтажланган. Бу безнең склад дип атала инде. Монда 1806-нче цехтан продукция килә. Безнең үзебезнең цехның IFA-9 отделениесеннән продукция җыела. Һәм моннан уже Т-82 БК-5 объектларына бездән изопрен бирелә. Хәзерге вакытта 4 яңа емкость урнаштырылды, һәм насослар урнаштырылды. Айрат Маратович әйткән насосларын да барып карадык. Бу насосларның гамәлдәгеләрдән өстенлеге берничә. Беренчедән тулысы белән герметиклы. Икенчедән куәтлерәк, димәк, җитештерүчәнлеге дә зурырак. Изопрен мономерлар заводы Россиянең изопрен каучугы производствосы өчен чимал җитештерүче
иң зур предприятие болып санала. Дүниеда жетештерген изапрынан 20%-ка яқыны нитихимға тұр келе. Заводта олып барылған ішлерінің осылы жетештершелікні орттыру, хәм продуктның сипатын көтеруден ғибарет. Тағын шуны дәйтеп кетере керек, бұ ішлер технология процесс білен параллель рауышта олып барыла. Нүрсе Ғабдулина, Роман Мальцев, Антон Гребенев, Нефтехим каналы. Нефтехим жәмғияты Россияның иң яхшы 100 ойышмасы экология һәм экология менеджменты бәйгесе лауреаты исемен яулады. Бәйге 26-нан 29-шы майға қадар Санкт-Петербургта и бүтін Россия конференциясы қысаларында озған. Әлеге бүлекләр компанияның экология жауаплылық статусын расылы һәм предприятияның тирәк мұхитіні сақлау һәм производстволарының экология қорқынысызлығын тәйтмен ету өлкәләрінде ирешкен қозанышлары тонылуын дәлелі. Экология Нефтехим жәмғиятендә иң үзәк мәсьәләләрнең берсе. Соңғы елларда сәнәғәт предприятияларына экологияға кагылышлы норма таләпләре катгыйланып тора. Компанияда экологияны сақлау өлкәсендә башкарылган эшләр производстволарның тирәк мөхиткә тәсирен кимету максатынан эшләнә дә инде. Нефтехим жәмгыятының биологик чистарту құрылмаларында сәнәғәт зонасынан килә торған һәм шәһәрнең хужалық көнкүреш ағым сулары чистартыла. Ағым суларының төренә карап жайланмаларда берничә чистарту технологиясы кулланыла. Чистарту құрылмалары 50 елдан артык эшли. Шушы еллар эчендә бу өлкәдә өйрәнүләр алып баручы фән белгечләре заманча файдалырак чистарту алымларын уйлап тапкан. Россия буенча гына да 100-гә якын эре фирмалар бу эш белән шөгыльләнә. Әмма ағым суларының үзенчәлекләрен исәпкә алып, ул технологияларны урында сынап карап кына алар арасыннан иң кулайын сайлап аларға була. Нефтехим жәмгыяты білгішлері шулай ішлейді. Қазіргі вақытта Боста реконструкцияның икенші табына әзірлік қысаларында Россия хам шетел білгішлері өзлерінің пилот установкаларын сынау білен шығылені. Бұтырда тұлырақ Айрат Мұхаммед ғанф язмасында. Біз берге келген күнді Мәскөв фирмасы вәкілләрі өз технологиясын сыныйды. Олар бізні өзлерінің пилот установкалары біле таныштырды. Зәңгір түстегі сыйышлық ішінде вакуум тудырылған, суаның ішінден ұзғанда кислород білен байтылы. Шулай етіп, углеводород кушылмалары кудырылы. Мұнды жөйлемалар Сибур Нефтехим, Лукойл компанияләрі производстволарында, хәм илі біздің көп кіне тасыларында қолланыла екен. Боста чытышма вакилләре белән бергә Нефтехимның НТЦ белгечләре сынауларын ясый. Шулай ук биредә урнашкан лаборатория хезмәткәрләре үзара анализ нәтиҗәләре белән бүлешә. Белгечләр килгәндә миндә фильтрдан алар оборудованияларын безнең лабораторияга урнаштылар, без аларга урын табып бердек инде эшләргә. Уңайлыклар, посудалар бердек, уңайлы шартлар тудырдык. Анализларны шунда ук опытлар уздыралар да безгә анализга бирәләр. Анализаны эшлибез, менә уже бик яхшы динамика күренә аларның эшләре буенча. Билгеле булганча, реконструкцияның икенче этабында химик пишрак агым суларының механик чистарту узелын яңарту планлаштырыла. Шул уңайдан технологик чылбырга өстәмә җиһазлар кертеләчәк. Бу эшне башкарып чыгу өчен берничә мәсьәләне чишергә кирәк булган. Сәнәгать предприятиесеннән килә торган агым сулардан нефть продуктларын, углеводород кушылмаларын аерып алу технологиясын сайлап алу бурычы куелган. Шушы бурычны үтәүче флотатор дип аталучы җайланмалар узган ел кулланылыштан чыгарылган су тындыргычларда урнаштырылачак. Элек аларда шәһәрдән килгән агым сулар чистартылган. Реконструкциянең беренче этабыннан соң бу корылмаларның кирәге калмаган. Хәзер алар сәнәгать зонасыннан килгән суны чистарту өчен кулланылачак. Ә хәзер белгечләр белән лабораторияга үттек. Менә бу сабитенә хәзер икенче этап реконструкция башланырга тора. Икенче этап реконструкции бу предприятиенә килә торган суларны чистарту буенча булачак. Шуңа күрә реконструкция башланыр алдыннан менә промышленное испытание дип аталган инде шушы эшләрне башкарабыз. Флакуннар ярдәмендә суны ничек әйбәтрәк чистартырга кирәк. Бу айратымларның эшен җиңеләйтер өчен шушы эшләр башкарыла. Айратымга кергәндә уже нефтепродуктлар кимерәк булырга тиеш, углеводородлар, чтоб микроорганизмнар җиңелрәк, әйбәтрәк эшләсеннәр өчен, һәм Куам елгасына ташлана торган сулар чистарак булсын өчен эшләнелә бу эшләр. Мәскәү белгечләребезгә үз технологияларының эшен тасвирлап күрсәтте. Күзәтү барышында чистартылган суның колбада калган эше белән исне чагыштырдык. Аннары нефть кушылмаларының аерылып, элпә хасил булганын күзәттек. Анализ нәтиҗәләрен компания белгечләре дә мактый. Нәтиҗә күренә. Сулар, беренчедән сулар чистарды. Беренче этаптан соң. Икенчедән һавада исләр азайды. Шәкәрдән озра шалтырата башлыйлар, начар исләр килә дип. Чөнки безнең химия лабораториясында, һәм хроматография лабораториясында реконструкция булыр дип өметләнәбез. Безнең уже рабочий документациялар әзер, проект әзер. Икенче этап өчен яңа мебельләр алырга әзерләнәбез, яңа приборлар, оборудование. Икенче этап шуңа күрә бик без өметләнеп көтеп торабыз. Бу ай тәмамланганчы БОСХ һәм НТЦ белгечләре анализ нәтиҗәләре буенча туры килгән технологияны сайларга тиеш.
Дұрыс, бұл үшінің башығына. Оғым сулар сұлтындырғышта орнаштырылған флотаторларға келгенше, башта бұйыл істеп орнаштырылашақ, полимер хәм қымтытқы жайламалар аша ұзачақ. Оннан сыңына ұзғанил тубесі қопланған химик суны тұндыру жайламаларына жіберілешек. Бүгін ісе босқа тәулігіне 190 мін куб метр тересі оғым сулар келі. Олға кетіп сілесек, 2018 елда сенегат оғым сулар үшін 13 километр ұзындықта яңа коллектор түзі башлау планнаштырыла. Айрат Мухаммедханов, Лейтен Саитова, Нефтехим каналы. Производстволарда капиталь ремонтка әзірлік көпке олдан башлана. Бойыл қойбір узеларда ремонтны біраз олдан рақ уздыралар. Шында сықларының бірсі девинил хам углеводородлы шимал заводының 15-ші сықы. Біз сыққа барғанда онда әзірлік ішігіне барайды. Хазіргі вақыттанда капиталь ремонтлар тулы күшіне баран. Ондағы барылған ішілер білен хабаршебіз тоныштыра. Кеше 14-15 сық сираттағы капиталь ремонтқа тоқтады. Заводның баш инженері Алексей Ипкеев бұйыл қалтаулы ішілер планаштырылмады дей. Чүнкі береде ұзыған ел, 30 жылдан артық ішілеген 2 агрегатын алыштырғандар. Оның бірсе жылы алыштырғаш, екіншісі колонадағы қойнату аппараты. Олар ұнына өзіміздің елде ішіленген, жетіштірушілігі оғана үстін болғанын ұнаштырғандар. Бұйыл ісе ремонт уақытында башқарыла тұрған шаруалар көрілі. Лекен ремонтның зұру қам кішкінесі ек, оңа әзірлік жетті болырға тиеш. Ярты ел әзірленерге керек. Заранее бүтін нелеріні продумыттерге керек, бүтін нюансаларыны, нешек подготовка өткер, нешек әдварудымен подготовка берге, нешек кішілеріні организовайттерге, онда нюанслар бек көп. Біз бұлған күнді Изабутилінді фракцияларыны айыру өзелындағы 2 колонны ремонтлар еді. Үш бейікліктә бара. Оста әлігі тәлінкелерінің сегментларын юдыралар. Мұнан тыш установканың жылаштырғышларында сойу басы мәрдемінде шысарталар. Олардан ирақ түгілгіне ұтшатқылар көріне. Әретіп ябыстырушы үшілі екен. Үткәргі сүрбаларының дефектлі ұрынларын олыштыралар. Оның артынан әретіп ябыстырған жүйлерінің тегізіліп барушы да бар. Тағын бір колонаның изоляция материалын солдыралар. Мұнысы кеше башлаған ремонтқа әзірлік деп аңлаттылар. Ремонтшылар үшін бұл ғадәти іш. Хайыр, сектағыларда иеленген енді ремонтқа. Айрыша тәжірибелі қызметкерлер. Ел сайын капремонт. Бүтін өбірге иелендік. Бұлар енді автоматически бүтін өбірін ішлей. Ауырлықлары бола, прорываемся. ДБ УВС заводы жәмғиятның ең біршілерден болып сапқа басқан подразделениесі. Тизен компанияда бірінші продукция алынуға 50 ел тулады біз екен. Бұл заводқа негіз онан да олда салынған. Шуңа да бірді технология жиһаздарының тұрышына контроль айыруша қадығы. Ремонтқа барлығы 11 тәулік уақыт берілген. Нүрісе Ғабдулина, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Нефтехимда 20-ші елға қадар есепленген энергия ресурсларын соқшыл тұту программасы ғамәлді. Шының негізінде бөлу пунктларын һәм трансформатор подстанцияларында реконструкциялар алып барыла, производстволарда электроёқтыртқышлар яңартыла. Біздің түшідіркіме Зелен Оксы заводының 8-ші цехында ёқтыртқышлар олыштыру үшін күзетті. Бұязмабыз шулқықта. Этилен оксид заводында электр яқтыртқыштарын ұзыған ел алыштыра башлағанлар. 8-ші сықта оларының соны 800 сүйресі. Сықның машина залында ғана да 250. Бірі 400 хам 700 ваттлы рекомешлі лампылар қолданылған. Яқтырту шелтерінде капитал ремонт ұздыру программасы бойынша оларды заманша диодлы лампыларға алыштыралар. Бұларының қуаты 140 ваттқына болса да яқтырту дәрежесі зорырақ. Яқтылық ағымы пульсациясы коэффициенті төбен. Фирма берген гарантия бойынша әлігі яқтыртқышылар ғамәлдегілерден 3 тапқыр артығырақ яқтырта ала. Мұннан тыш лампыларыны өтерлештіру үшін үстеме шығымдар талап етілмей, ә оны монтажлауға сарып етілген шығымдар 3 жыл ішінде өзін қаплай. Яқтыртқышылардан тыш оларыны елғи тұрған электр шыбықларын яңғарталар. Элек алюминий шыбықлар болса, қазіргісі бақырдан, бұлу тартмалары яқтырту шетлары сүндіргішлерді яңға болашақ. Ескірген тұзған әйбірлерін шетеміз, әлбетті шығарып таштыңыз, оның орнына башқасын алып қоямыз. Компанияда энергия ресурсларын сақсыл тұту программасы қабыл етілгеннен соң, производстволарда электр лампочкаларын ауыстыру үші башланды. Міне бұл яңғасының үстінлігі бірінші, шулар орасынан ең мүхімі деп, оның иқтисады яқта пайдалы болу айтылу керек. Яғни ол ескісіне қарағанда электр энергиясын бірнеше тапқыр азырақ сарып етті. Иқтисады яқтан пайдасын соңдарда көрсеттік, ол бұлай келіп шыға. Завод бойынша бір елға 760 мың киловатт электр энергиясы экономияланды. Цех зор, энергия ресурсларында көп сарып етті. Бірінде яқтылық бойынша мақсус нормалар бар, олар өтелерге тиеш. Ремонт уақытында бұл факт орынша зор әхәмиетке ие. Шул рәвешле хезмәткәрләрнең эш шартлары яхшыра. Энергия чыгымнарын кимету юнәлешендә күрелгән чараларның тагын берсе бавр җайланмасы. Булары авария ситуациясендә
тиз арада автомат рәвештә резервка тоташтыра торган җайланма. Ягъни кичәнеш кимегән шуракта технология җиһазларына планлаштырылмаган туктаудан саклау чарасы булып тора. Кичәнеш нормадан кимрәк булган шуракта бавер билгеле бер узелның электр линиясендәге үзгечне үзеп, җиһазларны автомат рәвештә резерв линиягә тоташтыра. Шул рәвешле авария белән бәйле туктаудан саклап калу мөмкинлеге бирә. Баварларны куябыз. Күбесенчә самый основной цехларга инде, чтобы эш туктатылмасын. Бавер киле эшләсен өчен әлегә кадәр май ярдәмендә эшләгән үзгечләр заманлысында алыштырыла. Майлы үзгеч үз сексиясендәге җиһазларны электр челтәреннән 0.8 секунд ішінде үзіп, башқа линияға тұташтырған болса, вакуумлысы 3 тапқырға жетезірек. Шул рәвешле бавер жайланмасын қолданышқа кірту, жетештіру процесін үзіліксіз алып бару, хәм производстволарының қорқынышсызлық дәрежесін арттыру мүмкінлігі бере. 61.02 цех электрогі Уағиз Ибрагимов бірде 30 жылдан артық шылей. Мұнда алып барылған монтаж ішлерінде бік яқшы қатерлі ел. Мен армиядан соң бұл цехқа келдім, бұл уақытта вызов бар, вызов біле келдік енді мұнда біз. Міне мұнда шли башладық енді. Ол вақытта міне бұл секцияларға напряжение олалары иығына. Башта 1-2 секцияға, нарысын 1-2, 6 секцияға напряжение олға ішінді. Нарысын бірін-бірін компрессорлар жіппәрі башладылар. 18-тыларыны башта, ең күшілі 10 мегаваттларыны. Нарысын азотны, кислородныйларыны. 9-й цехқа кислород бере башладық. Мұнда келгенде енді башта монтажниклар жерелері мында бик көп, бу бауырлар қойдылар. Хай ішлерге жіңгілірек, сразу сезілі. Әлік посадка ұсса енді, біз посадка ұсса енді, біне бұнында шабадырып, нәрсе тұқтады, қойсы секси, қойсы нәрсе тұқтады шабадырып енді, қары-қары. Амында хай біне бұл бауырларға келіп қарысын да, мында бүтін нәрсе бар енді, не. Қойсы вот сүнген, нәрсе болған, сразу 5000 Езі екінші сұқ дежурныға шолтыратып енді, біләдірек, жіппәріле бола ма, восстановление, юқ ма, ол бізге айтадыре, айта енді, нәрсәшілерге енді, не болды. Оңнаттылар енді, міне бұл монтаж біткәш енді, бізге айт, оңнаттылар енді бітінісін, бұл вакуумниклардың нешік жіппәріге, нешік алырға секциядан, нешік нетерге бітінсін, еріптілер енді. Шунды ұқшаралар жәмғиятның башқа зауытларында да көрілі. Нүрісе Ғабдулина, Артур Давлекаев, Нефтехим каналы. Бұй әкшәмбеде мүсілманлар Рамазан ғайетін белгілеп өтті. Бәйрәм 3 күн дәвам итә. Ән тантанасы 1-ші күнендә ойыштырыла. Ләкин бу Рамазан ғайеті Түбән Кама олар өчен үзенчәлекле булды. Сирне хәбәрчебез Нүрісе Ғабдулина аша. Ярабымыз Аллах, тырышсақ еде шушы дүнгелікті. Аллах тәләні танып, ешесақ еде, изгілікті болсақ еде. Бейрем намазы иттәңі 8-де башланды. Ондан соңғы шаралар бейрем программысы бұйша барды. Имам Хатип хытбәсі, құтлаулар, дұға қылу, сәуде, пылау, шашлық. Фатхулла абы ешлерінің динге тартылуы үшін күңілім сүйінәді. Қуанышлы көрініш. Бұл бейремлерде, бұл жұмға намазларында ешлер көп. Яшлар бар жердә, димәк, киләчәк бар, тормыш бар дигән сүз. Без үскән шырда бу диннәр бит начар барды. Хәзерге сөкне бөтен мөмкинлек бөтен халыкка барырга шул жолга басарга кирәк. Айла паркында бәйрәм гөрлей. Ашык сәхнәдә балалар шагыйрьләр чыгыш ясый. Алардан ерак түгел генә мөслимәләр өчен яулык бәйләү буенча мастер-класс бара. Кечесенең дә, олысының да үзенә генә килештеп яулык ябарга өйрәнәсе килә. Мөслимә күке яулык, ә яулык бәйләү сәнгатьнең бер төре. Монда йөзнең формасы да исәпкә алына, шулай яулыкның төсе, аның озынлыгы, киңлеге. Менә безнең кызлар бүген бу бәйрәмдә ханымнарга яулык бәйләү серләрен өйрәтә. Хәтта үзем дә остаз алдындагы урындыкка килеп утырдым. Ә бу арада балаларның уен мәйданчыгында күңелле бәйгеләр, хәрәкәтле уеннар бара иде. Инде Рамазанның үзенчәлекле якларына күчик. Беренчесе дип, башка елларга караганда бәйрәмгә кешенең азрак килүен әйттек. Икенчедән, бу Рамазан шәһәр һәм районның иман мөхтәсибе Юсуф хәзрәт өчен Түбән Камалылар белән сабулашу да булды. Ул Казанга эшкә китә. Бу хакта Юсуф хәзрәт журналистларга булай диде. Бүгенге гаять инде ничектер ул үзе куанычлы да, чөнки ул бит инде барыбер бәйрәм гаять, ләкин күңелдән ниндидер бер моңсулық та бар. Не үшін? Чөнки инде бу рәсми имам мөхтәсиб буларак Түбән Каманың соңгы гаят булды. Соңгы гаят, чөнки инде гаяттан соң безнең Диния нәзарәте рәисенең фарманы белән Казан шәһәренә күчергә туры килә. Ни өчен туры килә инде? Чөнки күңелдә теләк юк барырга, теләк юк, дөресен әйтәм, әмма ләкин бер нәрсә куандыра, бу шәһәргә килгәндә дә
Менин бир тилегим да жок иде. Бир тилегим да жок иде келерге. Куруктум инде мына өзүбүздөгү махалледе, Сарман районундагы махалледеги достарымды ким алыштырам экен, бабайларымды ким алыштырам экен деп. Лекин Алланын рахмети мына 12 жыл болду. Алла Тагала шундай бабайлар берди, шундай абилер, шундай достор берди. Менин хатта көңүлүмдө мына шундай кубаныч бар. Мында келмеген болсам бу шаһарга, мен бу кадар кишилер менен, шушу кадар жакшы кишилер менен таанышып, алар менен достошуп, жашоонун нерсе экенин билмес эдим. Яңа имамның да исеме билгеле Салих Хазрат Ибрахимов. Бу бейрам туганнар, якыннар, дуслар белән очрашу, туганлык җирләрен ныгыту чарасы да булып тора. Ама ризыклары пишереп, үзебезнең дусларыбызны, туганнарыбызны бергәләшеп, шәйләр ишәбез, менә шулай бәйрәм итәбез. Мен барчаңызды Рамазан айыдан айт майрамы менән котлыйм. Мен Кыргызстаннан килгән. Сүннәт буенча иртәгә Шәвәл айының бер атналык уразасы башлана. Нурсия Габдуллина, Ләйсән Сәйитова, Нефтихим каналы. Шәһәр Сабан туйына 3 көн қалды. Иртәгә мәйданда иҗат коллективларының репетициясе башлана. Әлегә кадәр алар спорт мәктәбе мәйданында әзерләнгән. Узган атнада татар халкының милли бәйрәменә әзерлекне тикшерү максатыннан шәһәр җитәкчелегенең күчмә киңәшмәсе дә узды. Быел Түбән Камалларны һәм шәһәр кунакларын нинди яңалыклар көтә? Алдагы язма шул хакта. Милли бәйрәмнәрдән соралган Сабан туйы узатырган Илинка мәйданы ел сайын берничә дистәмен кешене җыя. Бәйрәмне оештыручылардан торган комиссия район һәм шәһәр башлыгы Айдар Метшинга мәйданчыкларның бизәлешен күрсәтте. Әлеге барысы да кагаздә генә булса да, инде эшчеләр Сабан туйының төп мәйданында мәш килеп эшләй. Кемнәрдер буй, кемнәрдер 30 метрлы баганаларны шымарта. Оештыручылар һәр елны Сабан туйына үзгәрешләр һәм яңалыклар кертергә тырыша. Мисал өчен, быел халыклар иҗаты йорты җаваплы мәйданчыкта үзенчәлекле итеп бизәләчәк. Грантларга алар палаткалар сатып алдылар. Менә шул теге милли узорлар белән, орнаментлар белән, менә шул палаткаларны куеп, алар шул милли шәһәр, кичкенә генә милли шәһәр ясарга җыйналар. Анда сәхнә шулай ук кала. Ул сәхнәдә шул милли обществоларның коллективлары чыгыш ясый, концерт була, бер эш сәгатьлек. Менә шул палаткаларда инде алар үзләренең йортларын ясыйлар да күрсәтәләр инде кунакларга. Нинди сәлгеләр бар, нинди милли ашамлыклар бар. Бәйрәмдә ел сайын шәһәр предприятие оешмалары үз мәйданчыкларын оештыра. Түбән Кама Нефтехим җәмгыятенеке компанияның 50 еллык юбилеена багышланачак. Биредә төрле тәм-томнар авыз итәргә концерт программасын карау мөмкин булачак. Сабан туй милли бәйрәмебез. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы иң беренчедә авыл хуҗалыгы өчен безнең элек-электән килгән бабайларыбыз, әбиләребез матур итеп хезмәтләрен куйганнар, безгә калдырганнар шундый матур бу рәхәтлек. Шуңа күрә без аны матур итеп үткәрергә тиеш. Ну безнең ишкәм тихи үзегез беләсез, һәр вакытта үзенең өчен кертә дә кертә ишәк дә. Тантанада шулай ук язгы чәчүдә фидакар хезмәт куйган механизаторларны билгеләп үтәчәкләр. Түбән Камада Сабан туйы быел 1 июльдә үткәрелә. Ул иртәнге сәгать 9-да башлана, шуңа күрә автобуслар иртәнге сәгать 7-дән үк йөри башлаячак. Барып кайту бәясе 50 сум дип билгеләнгән. Хайрат Мөхәммәтханов, Артур Дәүликәев, Нефтехим каналы. Узган атнаны безнең хәбәрчеләребез әнә шулай күрде. Программабызны башыннан карый алмаганнар игътибарына безнең тапшырулар белән медиа НК НХ нуктару сайтыннан таныша аласыз. Мин исә сезнең белән саубуллашам, шатнагыз файдалы булсын. Исәнмен булыгыз. Алга таба 28 июньгә һава торышы. Интернет челтәреннән алынган мәгълүматларга караганда, Түбән Камада көндез 22 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Җил көньяк көнбатыштан секундына 6 метр тизлектә. Һава дымлыгы уртача 41%. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар явыр дип көтелә. Кул чатырларыгызны алырга онытмагыз.